Исәнмесе сеферда яңалыклар чыгарылышы студияда Руслан Харисов. Олға табай койбер темалар турында. Тоғын бәяләр артты. Республикада бір атна ішінде яшелчә хаклары үзгәрде. Бу ни белән бәйле? Җәүлеләр зоналары, велосипед юллары һәм амфитеатр Чаллыда Табиев ярбуын реконструкцияләү дәвам итә. Зур ремонтка нәтиҗә ясадылар һәм төзүчеләрне бәйрәм төшке ашы белән сыйладылар. 24:02 йортында ишек алдын яңарту тәмамланды. Чаллы халкы Мисырдан баш тартырга җыенмый. Исегезгә төшерәбез, июнь башында Хургадада коточкыч фаҗига булды. Россиядән 23 яшьлек егет акула һөҗүменнән һәлак булды. Гадәттән тыш хәл туристлар тарафыннан ихтыяҗга тәэсир иттеме? Һәм хәзерге вакытта нинди юнәлешләргә сорау зур? Тулырак безнең материалда. Чаллы туристик агентлыкларында билгеләп үтелгәнчә, әлеге вакыйга туристлар аркасында ихтыяҗга берничек тә тәэсир итмәгән. Бу вакыйгадан соң беркем дә паникага бирелеп билетларны тапшырырга йөгермәгән. Ләкин Мисыр урынына башка юнәлешләрне планлаштыручылар да бар. Мәсәлән, автошәһәр халкы нигездә минераль суларны Төркия һәм Грузияны сайлый. По России выбирают направления близкие. Это Золотое кольцо, Санкт-Петербург, Москва. В том числе немножечко заглядывая, скажем так, за другой этнос будем выбирать, это Дагестан, Махачкала. И также бывает, что Ташкент, вот куда-то подальше хочется заглянуть и увидеть восточные страны в другом ракурсе, в каком мы никогда их не видели. Туроператор вакилләре билгеләп үткәнчә, сәнәгать туризмы да бик популяр. Чаллылар җәй көне кайда ял итәргә җыена. Без бу сорау белән шәһәр халкына мөрәҗәгать иттек. Этим летом мы планируем только в деревню поехать, больше никуда. Потому что ребенок еще маленький, выезжать никуда лишний раз неохота. Учитывая особенно все, что происходит за пределами нашего государства, это пугает. И поэтому безопасность как бы дороже. Этим летом планирую отдыхать здесь, в России. Возможно, поеду в какой-то другой город, но не, скажем, на южное побережье. И по поводу Египта, да. На самом деле есть сомнения, в том числе на это смотрю, обращаю внимание, когда выбираю место для поездки. Наш русский народ, наверное, ничего не боится. Судя по тому, сколько моих знакомых летают до сих пор в Египет, я думаю, что, наверное, не страшно. Ну, эти случаи бывают, и я думаю, как я читала статью, что виной опять-таки люди, почему нападают акулы. В Хургаду я полетела бы, да. В Турцию, Турцию не очень люблю, нравится Таиланд. В этот раз я еду на Кавказ, буквально через пару дней. Шулай ук туроператорлар билгеләп үткәнчә, хәзер чаллылары бәрхет сезонына да броньларны бик актив алып бара. Лилия Гатина, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Тоғын бәяләр артты. Республикада бір атна ішінде яшелчә хаклары үзгәрде. Шулай итеп, бәрәңге бәяләре күтәрелде. Татарстан стат мәгълүматлары буенча 1 килограмм бәрәңге 13%-ка кыйммәтләнгән. Аның бәясе килограммы 39 сумга якын тәшкил итә. Шул ук вакытта алма, сыр һәм икмәк кебек башка продуктларның бәясе элекке дәрәҗәдә кала. Тулырак безнең сюжетта. Бәрәңгенең яңа уңышы өлгергәнче әле вакыт бар, ләкин ул бүген үк кирәк. Чаллылар кибетләргә һәм базарларга бәрәңге сатып алырга килә. Уртача алганда шәһәр халкы аны айга 2-3 тапкыр сатып ала. Икенче икмәк өчен бәя үзгәрде. Хәзер аның килограммы 48 сумны тәшкил итә. Бывают очень вкусные, но разные. Нет таких, что постоянно. Но здесь цена довольно-таки нормальная, лучше, чем на рынке. Та картошка, которую я покупаю в магазине, она немножко такая безвкусная и не рыхлая. Ешь как мыло. А вот домашнюю, которую бабушки продают, совсем другой вкус. Бәрәңге бәясенә логистика гына түгел, әҗентекле карау да тәэсир итә. Өстәвенә электр энергиясе кыйммәтләнә дип билгеләп үтә бакчачылар. Яшь бәрәңгене июнь ахырында алу өчен бакчачылар аны апрель башында ук утырталар. Яшелчә үсеше өчен уңай температураны ясалма рәвештә саклыйлар. Махсус тукыма белән каплыйлар, теплицаларга яшелчәләр утырталар, жылыту приборлары урнаштыралар. Немножечко дороже, но сколько труда вложено. Я считаю, что все это оправдывает. Я не обрабатываю ничем. Только натуральное все. Бакчачылар үзләре билгеләп үткәнчә, июль эш өчен бик уңышлы булыр дип көтелә. Димәк, уңыш бай булачак. Чаллы халкы җирле бәрәңге бәяләре хәзергегә караганда түбәнрәк булыр дип өметләнә. Айзилә Шәймөхәммәтова, Искәндәр Мирзагитов, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Җәүлеләр зоналары, велосипед юллары һәм амфитеатр. Чаллыда Табиев ярбуын реконструкцияләү дәвам итә. Эшләр парус торак комплексы һәм Чаллы-Яр микрорайон янында алып барыла. Нәрсәләр инде әзер һәм чаллыларга тагын ниләр көтәргә? Тулырак безнең материалда.
Табиев яр буе шаллы халкының иң яраткан ял итү урыннарының берсе. Шәһәрдәшләребезнең сүзләренә караганда, алар яңартуларны түземсезлек белән көтәләр. Биредә велосипед юллары, җәяүлеләр зонасы, суга якынрак амфитеатр урнаштыру планлаштырыла. Город у нас благоустраивается, с каждым годом все лучше и лучше становится, я считаю. Вообще, очень приятно, зеленяется с каждым годом. Мне нравится то, что вот такие вот дома строятся, благоустраивается город вообще как-то, ну, очень нравится. Когда мы приехали сюда 10 лет назад, было совсем все по-другому. Вот, а сейчас, ну, здорово. Шәһәр администрациясендә хәбәр итүләренчә, Фикрәт Табиев яр буе төзекләндерү эшләре агымдагы елның май ахырында ук башланган. Барысы да график буенча һәм штат режимында бара. Һава торышы да ремонт эшләрен башкару өчен уңай. Сейчас определена планировка территории. В настоящее время здесь выполняется укладка инженерных сетей и бортового камня. В скором времени появится тротуар, велодорожки, детские площадки и освещение. Хәзерге вакытта эшләр 20% тәмамланган. Төзүчеләр 2023 елның 3 кварталы ахырында яр буенда беренче этапны тәмамлауны планлаштыра. Айзилә Шаймөхәммәтова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Ишек алдын яңарту тәмамланды. 24-02 йортында яшәүчеләр зур ремонтка нәтиҗәләрне уңай нотада ясады. Төзүчеләрне бәйрәм төшке ашы белән сыйладылар. Безнең төшерү төркеме дә чәй мәҗлесендә. Яңа юллар һәм тротуарлар, якты балалар мәйданчыгы, шәһәр халкының уңайлылыгы өчен эскәмияләр һәм башка күп нәрсәләр. 24-02 йортында яшәүчеләр әкияткә эләккәндәй булуларын һәм бу матурлыкны үз куллары белән барлыкка китергәннәрне игътибарсыз калдырмаска карар иткәннәрен билгеләп үттеләр. Мы рады, мы уже живем здесь сколько, 47 лет. Вот первый раз такое, нам нравится, ребята хорошие были, очень хорошо работали, очень мы довольны. В пыли, в грязи. Бедные ребята, молодцы, они прям день и ночь работали и не сидят, и не отдыхают. Вот кому надо дать особую благодарность и поширить, надо их немножечко. Они прямо от души работали. Пусто ничего не было, и как в сказке вот появились и замок, вот, и спортивная площадка. Шикарно, здорово придумано, то, что вот разделили по всей площади и с дорожками, очень... И не надоедает, и можно и там, и здесь поиграть. И все на виду и безопасно. Шулай ук аларга намуслы хезмәтләре өчен рәхмәт хатлары тапшырылды. Памятное фото. Автозавод районы администрациясе башлыгы аларның югары һөнәри осталыгын билгеләп үтте. От имени жителей данного 24-го микрорайона, от имени председателя ТОС, они организовали благодарность нашим строителям, дорожникам, праздничный обед. Накрыли столы и музыкальное оформление будет, и они таким образом по традиции благодарят наших строителей. И с удовольствием мы все принимаем в этом участие. Быел автозавод районында 19 ишек алды ремонтланачак, ә барлык эш чорында 153 ишек алды төзекләндереләчәк. Айзилә Шаймөхәммәтова, Кирилл Хабзи, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Руслан Харисов, сезнең белән сау булашам, исән имин булыгыз. Продсклад «Победа». Шашлык свиной классический 245,90 за килограмм. Сосиски баварские с сыром 600 грамм 147 рублей.